Исәнмесез, хөрмәтле дуслар, күргәнегезчә, белгәнегезчә, без бүген сезнең белән Тинчурин театрында, бүген сезнең белән мин, Зөлфәт Закиров. Бу бик тарихи бина. Монда нинди генә шәхесләр эшләмәде. Кәрим Гали улы Тинчурин артист булып та, режиссер булып та, драматург булып та эшләде, хезмәтен кертте. Ә без сезнең белән режиссер бүлмәсенә күчик әле. Анда бик кызыклы вакыйгалар булгалады. Әйдәгез. Дуслар, монда инде бу ишек артында режиссер бүлмәсе. Әйдәгез, крик. Рәхим итегез. Әлбәттә инде монда безнең әлеге вакытта декорацияларыбыз тора, чөнки лабиринт спектаклебез монда бер локациясе. Сәйдәши кысызлык дигән әсәрне килеп карагыз. Бу инде безнең режиссер бүлмәбез. Монда безнең читкаларыбыз уза. Приказ чыккач, без артистлар менә бу зур түгәрәк өстәлгә утырып, урын җитмәсә, әлбәттә инде диванга да утырабыз. Монда безнең режиссерыбызның өстәле тора. Өстәлнең түр башында режиссер утыра, аның кырыйларында помреж, яисә зафлит, яисә драматург утыра да инде. Ә без калган артистларыбыз бу түгәрәк өстәлне уратып, режиссерның авызына карап утырабыз. Нәрсә булыр икән, нинди әсәр куербыз икән, нәрсә барып чыгар микән. Һәм соңыннан укый монда бу өстәл артында образлар туа, монда төрле әңгәмәләр барлыкка килә. Ни өчен булай әйтте бу персонаж, ни өчен булай эшләде микән, тегеләй микән. Монда эшнең башы дип әйтсәк була. Бу бүлмәнең ишекләре миңа 2005 елда ачылды. Ул вакытта театрыбызның баш режиссеры Рәшит Мулгалиевич иде. 2005 елда ул Мирсәй Әмир әсәре буенча Гөлшаян дигән спектаклен куярга булды. 10 октябрь әле дә истә. 10 туларга 15 минут барлык бөтен артистлар монда утыра. Мин 10 туларга 10 минутта кирип өлгердем. Ул вакытта миңа Рәшит Мулгалиевич әйтте, репетицияга 15 минут кала килергә кирәк, спектакльгә 45 минут кала килергә кирәк. Һәм менә бу кагыйдә минем өчен өндәү булып күңелемә кирип калды. Шул кагыйдә белән эшләргә тырышам. Чөнки чынында да артист бик үзенә таләпчән булырга тиеш. Өлкән артистлар белән эшләдем. Ул Фахим абый, Сиддиков, Наил абый, Шәйхетдинов, Нуретдин абый, Нәҗмиев, Сәлим абый, Мифтахов, Илсияр апа, Лилия апа, Шамил абый. Һәм әлбәттә инде минем укытучым, минем беренче режиссерым ул Рәшит Мулгалиевич Заһидуллин. Әлбәттә инде артист иртәнге 10-га репетицияга килгәч, үзенең эш урынына, гримеркага юл тота. Әлегә без сезнең белән безнең матур фойебызда, без инде монда төрле спектакльләрдә куярга тырышабыз, төрле лекторияларда уздырабыз. Гомумән бу фойе безнең жан тынычлыгы, монда безнең җаныбыз ял итә, шулай безнең хөрмәтле тамашачыларыбыз монда үзара аралашып, спектакльнең беренче пәрдәсеннән шунда фикерләшеп торалар. Ә без сезнең белән минем төп эш урыныма юл тотыйк. Әйдә. Фойедан без хезмәткәрләр бүлмәсенә юл тотабыз. Бу безнең бик озын гына кызыклы коридор. Гомумән тамашачыларга монда юл юк. Мин инде безнең театрыбызның бераз серләрен ачып җибәрәм. Әйдәгез.
Әлбәттә инде монда безнең кайбер декорацияларыбыз да тора. Монда хезмәткәрләребез ял итәргә мөмкинлекләре дә бар. Монда инде төрле цехлар, реквизитор цехлары, ут кую буенча цехлары. Монда инде безнең бутафорский цех. Монда безнең кызларыбыз төрле декорациялар ясыйлар, төрле пәрәмәчләр дип әйтим соң инде. Шундый ашамлыкларны ясыйлар сәхнә өчен әлбәттә. Әлбәттә инде бу бүлмәдә безнең төрле декорациялар барлыкка килә, ниндидер яңалыклар, ниндидер төрле мебельләр дә барлыкка килә. Кызларыбыз әлеге вакытта эшлиләр, аларга комачауламыйбыз. Без сезнең белән столярный бүлектә, столярный цех дип йөртәбез инде без моны. Монда безнең Фәнис абыебыз төрле рамнарда оештыра, тәгәрмәчләрдә барлыкка килә, гомумән мебельләрдә ясыйлар безнең абыйларыбыз. Театр бит ул шундый дөнья, монда теге кибеттән сатып алдым дигән сүз түгел. Монда үзебезнең цехларыбыз булгач, әлбәттә инде барлык бөтен декорацияны да без үзебез үз көчләребез белән эшләргә тырышабыз. Без сезнең белән дуслар театрыбызның алтын бер бүлмәсендә. Ни өчен алтын? Монда нинди генә костюмнар юк. Төрле чордан бүгенге көнгә кадәр менә минем коллегаларым әлегә үзләренә костюмнар эзлиләр. Чөнки безнең бик кызыклы чарабыз әзерләнә. Әлегә әйтеп тормыйм. Миңа да шундый бәхет татыды. Миңа да костюм эзләргә кирәк. Ул чарага. Сездә кемне? Сәйдәшә киесең? Мин Сәйдәштән киямдыр. Сәйдәштән кисәм ярыймы? Юк. Юк, соңгы сәрдә минем костюм әйбернеке бит анда, военный. Юк инде. Менә бит минем костюм соңгы сәрдә. Гөләндәмнән, мин Гөләндәмнән киям. Безнең бит тагын бер подвалыбыз бар. Ага, кирип кеттек, дуслар. Әйдә. Кирип шумсаң, тиз генә чыгып булмый монда, дуслар. Монда костюмнар шул күчмә вакытларыннан да калган костюмнарыбыз бардыр, минемчә. Рәшит Мөгаллиевич бу театрда эшли башлагач, шул заманнан да костюмнар бар. Әйтәм бит, төрле жанрлы спектакльләребез бар. Әлбәттә, бүгенге чорга туры килми торганнары. Бүгенге чорга туры килә торган спектакльләр алар жайлы, кайбер әйберләр кибеттә дә сатыла, шуннан да сатып алырга була. Ә менә инде әгәр дә спектакль 20-нчы гасырныкы яисә 19-нчы гасырныкы булса, әлбәттә инде монда эшкә тотына пошивочный цех. Без шунда юл тотыйк әле. Без сезнең белән дуслар пошивочный цехта. Әйтеп узганымча, барлык костюмнарыбыз бу бүлмәдән артистларга киеп сәхнәгә озатылалар. Кайбер спектакльләр реставрациядә, менә мәсәлән минем шапаным сүнгән язларда реставрациядә кайбер костюмнар шулай ук, кайбер костюмнар инде әлбәттә яңадан, менә манекеннар бар монда безнең, төрле оверлоклар, төрле машиналар, төрле гасырга булган костюмнар бу бүлмәдән инде аяк баса. Әлегә мин менә үз костюмымны тикшерергә килдем. Премьерка була хәзер, карыйк, нәрсәләр үзгәртелде, туры килә микән, юк микән.
Кеттік гримеркаға, достар. Біз енді сіздің білен достар менің түп үш ұғыныма. Ол да болса гримерка. Біз артистлар өзара шулайына. Депіндәші біз гримерка біз, онда енді біз 8 жігіт отырамыз. Көмімен театрға келгенде, театр менің үшін екінші қожалық, екінші дүния, екінші ғаилем деп айтсам да бола. Чөнки мында тормышта болмаған әйберләрне мен инде сәхнәдә күрсәтергә, уй кичерешләремне, переживанияларны дип әйтим булса инде. Сәхнәдә куяп, мин генә түгел, әлбәттә, театр теге тамашачы йөрмәсә, артистларның кирәге юк. Шулай ук артистлар булмаса, тамашачыга театр кирәк. Әлбәттә инде бу ике составляющий әйберне дөрес тотар өчен, дөрес юлга бастырыр өчен, ул да булса драматург, режиссер кирәк. Режиссер, минемчә, ул шундый кеше, драматургияны словарь сыман драматургияны артистларга шәйнәтеп бирә торган кеше. Артистлар бит үз-үзләрен кырыйдан карый алмыйлар. Әлбәттә инде режиссер кирәк, дөрес аңлатып җибәрергә кайбер действиялармы, задачалармы, предлагаемые обстоятельства булсын, ул исходное событие, главная задача. Мәскәүдә укыганда минем мастерым, шулай ук Рәшмәт Галич та әйтәдер, театр дело коллективное, командное. Аллага шөкер, без коллегаларым белән дустати эшлибез, бер-беребезне аңлыйбыз. Төрле хәлләр була, әмма дә ләкин бу рабочий процесс дип әйтсәк була. Һәр сәхәр вакытымда төшемдә күрәм, һәр сәхәр вакытымда төшемдә күрәм, мин сезне Сәрвәр җан сөям, мин сезне Сәрвәр җан сөям. Бу инде әлбәттә Сүнгән юлларның мәхдүм белән Сәрвәр ариясы. Мин аны җырлаганда Резидә белән җырлыйм. Шулай хәзер кер майда. Хәзер сәхнәгә юл тотыйм, дуслар. Бу шикләрне ачкач, әлбәттә инде без артистлар сәхнәгә чыгабыз. Сезгә мен бу серләрне ача алмыйм. Инде безнең спектакльләребезне күрәсегез килсә, хөрмәтле дуслар, хөрмәтле тамашачылар, рәхим итегез, Тинчурин театрына барлык бөтен спектакльләребезне күрерсез. Сезгә рәхмәт. Мин киттем. Сау булыгыз.